1 октябрьдә Татарстанда көзге хәрби чакырылыш старт алды. 3000-нән артык татарстанлы илнең төрле төбәкләренә хезмәт итәргә китә. Пандемия шартларында чакырылыш махсус саклык чаралары белән үткәрелә. Призывниклар 2 тапкыр тестлар тапшыра, озатучылар белән элемтәгә керми һәм даими рәвештә шәхси саклану чаралары белән тәэмин ителә. Тулырак киләсе сюжетта. Смирно! Рейнап! Лево! Гадәти тыгыз рәтләр урынына 1,5 метрлы дистанция, УСАФ формасында яңа мәҗбүри элемент битлек. Пандемия шартларында хәрби комиссариатларның төп бурычларыннан берсе гаскәрләрдә ковид-19 таралуга юл куймау. Хәрби хезмәткә чакырылучылар шәхси саклану чаралары белән тәэмин ителгән, поездларда алар аерым изоляцияләнгән вагоннарда йөри. Хәтта чакырылыш этабында да булачак солдатларны берничә этапта тикшерәләр. Президентлар яз һәм җәй айларында 2 тапкыр тест уза. Бар урыннарда, районнарда һәм монда оборона министрлыгы тестлары ясала. Алар белән без тулысынча тәэмин ителгән. Барлык медицина чаралары, битлектәр, перчаткалар белән дә тулысынча тәэмин ителгән. Оборона министрлыгы кайгыртты. Казандагы җыелма пункттан хәрби гаскәрләргә йөзләп егет китте. Аларның һәр икенчесе Крымда Кара диңгез флотына, калганнары Мариэльдәге стратегик билгеләнештәге элиталы ракета гаскәрләренә җибәрелде. Армиягә чакырылучыларның күбесе югары уку йортын тәмамлаган. Гаскәрләрдә үз белемнәрен кулланырга өметләнә. Мин үзем морфотка, эләкмәкче, Аллага шөкер морфотка эләктем. Үземә бик ошойдан менә киемнәр үзләре мотор. Шул мотор формалары диңгезләр күреп кайтырмын. Алла бирсә корабльләрдә йөзермен. Республикада чакырылыш 31 декабрьгә кадәр дәвам итә. Ел ахырына кадәр Татарстаннан хәрби гаскәрләргә 3000-нән артык призывник китә. Фарис Мөхәммәтов, Мурат Метшин, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.